Тантаналы чара Куяшлык Yol паркының кече амфитеатр зонасында үтте. Онда район башлыгы орынбасары Озат Ахмаджанов та катнашты. Быел бәйрәм икенче тапкыр ошо һавада, табигать кочагында оештырылды. Бәйрәмне район үзешчәннәре Ләйсән Хаҗиев белән Гүзәл Галиеваның дәртле җырлары да бизәде. Әлеге студентлар инде безнең уңышлыгына дипломнарын яклап, гос экзаменнарын тапшырып, барлык квалификацион эшләрен эшләп бетерделәр. Һәм инде бүгенге көндә алар инде күпчелеге уже практик үткән оешмаларында эшкә урнашырга теләк белдереп калалар. Безнең улыбыз Суан колоннар килеп укыды. Сыпыту да, сварщикнарын алды. Алдагы өмрендә тормыш юлында ошо һөнәре ярдәм итсен, файдасы булсын. Техникумны быел 40 укучы тәмамлады, шуның икесендә кызыл диплом. Уку йорты тракторчы машинист, пешекче кондитер, эретеп ябыштыручы белгечләре бирә. Мен Саудилар мәктәбеннән Муслим политехник техникумны укырга килдем. Мен 201-нче группаның тракторист машинист һөнәрен укыйм. Практика вакытын август месендә үттем, киләчәктә дә августта эшләргә планлаштырам. Бүгенге чыгарылыш кичәсендә минем улым да чыгарылыш кичәсе. Туган мәктәбен битергәннән соң biz инде баланы еракка җибәрмәдек, әмма үзебезнең җирлектә орнашкан техникумга шунда барам дип үзе теләк белдергәннән соң машинист тракторист һөнәрен үзләштерәм дип балам шушында укырга кирдем. Күллият укучыларны 9-нчы сыйныфтан соң кабул итә. Егет-кызларны инде эшле дип әйтергә буладыр. Бик күп егетләр практик узган оешма предприятиеларда алга таба эшкә урнашачак. Агромастер җитештерү җәмгыяте Август Муслим агрофирмалары укучыларны үзләренә эшкә көтеп кала. Егет-кызларның туган җиребездә калып, кече ватаннарына хезмәт итүе җирлегебез үсешенә саллы өлеш ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.